Тарихи минутлары тезүшчеләр Шулманаша салынган күпердәге терәүләрнең соңгы конструкцияләрен тоташтыра. Объектның зынлыгы километр ярым тәшкил итә. Бүгенге тантанага Рөстәм Миңнеханов һәм Росавтодор җитәкчесе Роман Новиков килде. Олар беренчеләрдән булып күпер аша чыкты. Төзелешнең әлеге этабына кадәр 2 елга якын вакыт киткән. Объект бөтен ел өчен мөһим. Ул нефтехимия сәнәгать үзәге Түбән Кама белән Россиядәге иң зур махсус икътисади зоналарның берсе урнашкан Алабуганны тоташтыра. Бу күпер Казан белән Түбән Кама арасын 1 сәгатькә кыскарта һәм Башкала белән Яршалы юлын өлешчә бушата. Стратегия нашей страны, транспортная инфраструктура, она является основой развития и перспективы экономики нашей страны. Если взять вот эту трассу, значит, два крупных промышленных центра российского масштаба. Слова огромной благодарности дорожникам. Мостовики идут с опережением почти на год. И мы движение запустим уже в этом году. Это вот четкая системная работа правительства России, вашей команды прежде всего. Но и наших подрядчиков. Барлығы жиде конструкцияны тоташтыру кебе көлемлі шлерінде бошқарылған бұ зіншелекле технология. Оның бойынша көпір бір ук түрлі үлішлерден узара тоташтырып есала. Урының сүзек болуыда зіншелекле сол яқы артебенек, ә уң яқы бейіктерек урнашқан. Тоташтыру үшін бұ қодлаулы шарт санала. Шолай болуға қорамастан түзушілер ішіне 2 ойға ертерек түгелеген. На этом объекте было очень много особенностей. Эш үзі қодлаулы саналмаса да үзіншелекләр бар, әйтик урыны. Әгәр түзеш эшләрен ноябрьдә генә төгәлләсәк, өслекнең сыйфатына бәйле проблемалар күп булыр иде. Конструкцияләрне 2 яклап тоташтыра килгәннәр, төзүчеләр 32 вертикаль домкрат һәм 1000 тонна куатлы 2 гидравлик цилиндр куллана. Бүгенгә 11 000 тонна авырлыктагы 792 метр конструкция тоташтырылган. 1 сәгатькә 8-10 метр ора башкарыла. Бу темп бик югары санала, ди белгечләр. Күперне төзегән вакытта яңа технологияләр булды. Мәсәлән, су өстендә йөзеп йөри торган бетонлы заводтан бетон алдылар апарлар өчен. Уң як ярда күпер ай ярымнан 2 айдан апарларга утырдылар. Түбән Кама һәм Яршалыны урап узучы яңа юл 81 километр тәшкил итә. Проект буенча 10 күпер, 5 транспорт чишелеше, яңа юллар һәм төрле бийеклектәге юл киселешләре төзелү төгәлләнеп килә. Хәзер күпер 85%-ка әзер, аның буенча хәрәкәт быелның декабрендә ачылачак. Күпердән тәүлегенә 25 000 машина үтә ала. Гөлназ Гыниятова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы.